Тапшырыбызның матур бер сәламен біз Масеевка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек күркәм юбилеен якташыбыз Гафуров Мансур Нургали улы каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән аны ихластан әнисе Наҗия Әхмәтшаевна, апалары Нурия Әхмәтшаевна, Найля Әхмәтшаевна, энесе Марс гаиләләре белән котлыйлар. Масеевка, Казан, Ташкент, Тольятти шәһәрләреннән килгән барча котлауларны да мин чәчми-түкми җиткереп китәм. 1975 елның 19 майында олы гаиләбездә яраткан балам, беренче онык, беренче племяннигыбыз булып Мансур дөньяга килде. Кичкенәдән ук ул бик тәүфыйклы бала булып үсте. Авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәренең төзүчелек техникумын бетерде. Аннары 3 ел диңгез флотында армия сафларында ил алдында булган бурычын намуслы килеш үтәп кайтты. Соңыннан озак еллар Ульяновск шәһәрендә яшәп хезмәт итте. Бүгенге көндә ылгайып килгән энкәсе янына кайтып, аңа олы таяныч, нык терәк булып бергә яшәп киләбез. Хезмәт юлын Россиянең төрле төзүчелек объектларында дәвам итә. Авылдашларының олы хөрмәтен, ихтирамын казанып, бар соралганнарга үз ярдәмен күрсәтеп яшәп килә. Без әнисенә, туганнарына карата да ул бик игътибарлы. Гомердә дә үпкәләтеп, кеше рәнҗетеп яшәми. Куллары да якыныбызныкы алтын. Нинди эшкә тотынмасын, барысында эшли ала дигәндәй. Кадерле улым, энебез һәм абыебыз. Рөхсәт ит сине чын күңелдән матур юбилеең белән котларга. Сиңа озын, хәерле, гыйбадәтле гомерләр телибез. Алда синең бар уңышсызлыкларың юкка чыгып, гомереңнең таңнары һәм төннәре матур төсләргә буялсын. Гомердә дә кәефләрең төшмәсен. Гел уңышлар сиңа юлдаш булып, шатлыклар якты киләчәккә әйдәп барсын. Без сине барыбыз да бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Аллаһның фәрештәләре йөрер юлларыңда сине гел саклап йөртсеннәр. Сагышлар таралсын, уңышлар агылып тормышыңа керсен. Энем бүген иртә белән 45-не тутырды. Аны чын күңелдән әле кайнар котларга булдык. Бар башлаган эшләреңне җиренә җиткерә ал. Шундый ук ачык күңелле, туры сүзле булып кал. 45 ул күп түгел бит, тик гомернең уртасы. Әле тагын шуның кадәр тик яшәп утырасы. Бәхетләрең тулы булып, якыннар янда булсын. Гомерләрең җырлар сыман матур агылып торсын. Рәхмәт газиз әнкәң өчен нык таяныч булганга, күрше-күлән, тумачалар белән тату торганга. Юбилейда кәефләрең биек күкләргә чөйсен. Алда бүгенге көнеңнән матуррак көннәр килсен. Хөрмәтле Мансур Нургалиевич, чын күңелдән без дә бар матур теләкләргә кушылып, сезне юбилеегыз белән котлыйбыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, омтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, омтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син
gülgene Tuğan kön kile